Менә шушы нидә, Тотскийда төшкән карточка менә монысы моның. Монысы тагы менә шушы, бөтенесе менә Татарстан җегетләре инде. Менә монысы балык, балык бистәсенеке. Монысы үзем инде менә. Монда әнә монысы Карам бабай әле аның. Шушы Татарстан җегетләре бар да менә. Ничек үлмичә калдым икән, ничек авырулар алмадым икән дип бик кайгырдым инде, бик шелләдем. Шуңа бик күп авырыйм икән дип тә уйладым инде. Гел йөрәк авыруы, кан басымы инде, йөрәк. Ашап эчкәннән соң безне әнә шул блиндажлар янына апардылар инде. Сәгать 10 тулып, ничә минутларда самолетның тавышы чыкты инде. Минут на минут, әнә шул 10 тулып 10 минутлардамы, җирне селкетеп алды инде. Җирне селкетеп алганнан соң без шул 10 минуттан, 10 минутмы, 15 минуттан соңмы безне чыга, чыгарга рөхсәт булды инде. Әнә без чыкканда һавага ни күтәрелгән инде. Гөмбәз, гөмбәз күтәрелгән. Әнә исән кешеләр шул вакытта чыкты, чыкты инде. Аннан соң әле безнең бу как сугыш шикелле итеп өйрәттеләр безне. Аннан соң булды артподготовка дип. Без безнең батарея артиллерия 122 миллиметрлы гаубицалар безнең. Гаубицаларның буявы калмаган, стволлар кып-кызыл булган. 40 минут артподготовка булды. Шуннан соң дальше киттек инде. Нине противникны куа китү булды инде бу. Әнә шул без узган вакытта иң якын авыл теге атом ташлаган җир. Без барып җиткәндә авыл җанып беткән. Түкә морҗалар гына утырып тора. Исән сау килеш. Ә шуның сами без чыгып йөри торган авыл уртасында бер өй бер яшәмәгән, җанмаган. Күп кеше хәйран булган инде аңа. Нишләткәннәр ул өйне? Менә бер өй дә калмаган, җанып беткән авыл. Атом төш бомбасын сынауда сез һәм танкнар булды сезнең авылдан? Безнең авылдан ни? Муллагалиев Нәкыйп булды. Аннан соң Мингазов, Мингазов җырдымы соң ул, ни? Фахретдин Шигапов. Безнең авылдан гына өчәү булдык. Дүртәү әле рәхмәт белә. Танкларның теге стволлары кәкрәйгән ие. Менә шушы кочак җитми торган имәннәр, менә кырт кискән шикелле генә кискән ие. Ә туйра агачлар кәкрәеп җиргә кадалганнар ие. Гомер бетмәгәченнән гомер бетмәгән кеше калды инде. Ну, күпмесе үлгән, күпмесе калган, без бер нәрсә безгә мәет тә ни дә күрсәтмәделәр инде аны. Бездән соң әле шунда 20 мең төрмәдәге кешеләрне бер нисез алып килеп ничә сәгать торгызып алып киткәннәр. Менә бу специальный кешегә нинди зыян килә, күпмесе үлә, күпмесе кала дип ниткән тәҗрибә үткәргәннең ние менә бу. Безгә сөйләргә ярамады. Менә шушы Чернобыль чыкканнан соң гына без моны сөйли алдык. Аңырчы без бер авызда бер нинди как военный тайны. Шуңар күрә бер нинди документка да язылмаган безнең. Менә военный билеттә дә бер нинди солдат документында да юк. Безнең язылмаган ул. Минем сәламәтлеккә әнә шул 58 елда йөрәк белән нитә башладым инде мин. 58-дә. Йөрәк авыртуы белән. Миңа документ килде 2000 елда. Әнә шул 7 ел йөргәннән соң. Әнә шуннан соң өлгетүләре әйбәт ие. Менә ул өлгетүләрне тагы бетерделәр бит. Элек менә минем семьяга газга, утка 50 процент өлгете бар ие. Юлда йөрергә миңа кая барсам да бушлай ие. Без 50 яшьтән пенсиягә чыгарга тиешле кеше булганбыз. Менә алар да юк. Адәм баласы кешегә ни түгел инде ул. Аллага тапшырдык. Инде мин шушы ниемә канәгать, әнә шул түлке, әнә шул шунысына гына канәгать түгел, әнә шул федеральныйдан менә башка областьларда алай түгел. Пенсияне федеральныйдан аласыз дип, миңа шул 4000 тәңкәне 80 яшь тула өстәмәделәр. Әйе, ни, миңа әнә Ленинградтан документ килде. Нитеп. Синең яшең, яшең узган инде. Анда нур алган кеше, имеш, 30 елдан артык яшәми дип. Безнең бабай ул дингә дә чын күңеленнән бирелгән, вә намазны бер вакытыннан да, минутын да үзгәрттерми. Түлке ул ураза тота алмый, чөнки ул бик күп дару эчә көне буе. Ул ураза тота алмый. Аның сәламәтлеге хәл эчендә. Инде үлә-үлә дип саклап торган көннәр дә бик күп булды. Әле мулла булып йөргән улым төшеп ике-өч мәртәбә төнлә Ясин чыкты, әти үлә дип. Ясин чыкканнан соң яшәгән кеше озак яши икән диләр. Бәлки Ходай Тәгалә шуңадыр да яшәтәдер.